Шулай ук Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям кызганмаган ирләрде дайюс дип әйтә. Ягъни сусқа хамак кешеләр дигән. Хайвандар арасында, мин күргән хайвандар арасында инде. Сусқа гына кызганмай. Башка бүтән хайвандарда кызгансык була. Мына тәкәләрдә алып карыйк ди, алар парыгын кызганып, былайлайн төкүшәләр бит бер-бире белән. Шулай ук үгезләр бит кызганышып хөдүшәләр бит. Аттар да алып караң, аттар бүтәнләй үлгәнсе хугышалар бит, бияһен кызганып. Хайван гына түгел, коштар, әтәстәр дә алып караң, әтәстәр таскан булып үтәләр, барыбер үзенең тавыгын бирмәй бит инде. Шул ук вакытта сусканы алып караң, суска инә сускага менеп төшәләр. Башында ялы хайып тора эргәһендә. Хәлиеп торамы, нимә эшләп тора? Шул аралы әллә нисәмә суска менеп төшә теге. Без шуны бүтәнләй теге кызганырга кирәк икән, бүтәнләй уйлап та карамай. Этеп төшер, башында алкытып карамай, шунда үзенең сираты иткәнен көтеп тора шулай. Субханаллах, бүтәнләй кызгану дигән нәмә юк. Кайбер ирләрдә шундай ирләр бар, мына эштән кайтып өенә хатынның кайда икәнен дә белмәй, кайда сыйып киткәнен дә белмәй, кайда йөргәнен дә, касан кайта саган, кем белән йөргәнен дә белмәй. Шу башын иеп алла өендә үзенең сиратын көтеп йөри. Яки менә хатыны бит инде сәхнәлә ярым шәрә килеш концерт куеп йөри. Бу бер рәттә ирләр белән утырып алларда кыскырып, сәпәкәй хугып үзенең хатыны кыйкандаганын карап утыра бит башка ирләр белән бергә. Мына байыккы суска хамак ысынлап та. Бүтәнләй кызгану дигән нәмәне аңламай. Шуңа күрәһең Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям даюс дип әйткәндер, ягъни суска хамак кешеләр. Насында ихтибар итеп караһаң, күп кенә хайвандарда шул кешеләрнең сыйфатын күрергә була.